Татарстан Ялгасыр каналында Тойону нуктасы тапшыру студияда Венера Итова исәнмесез. Отмечая несоответствие статуса автономной республики интересам дальнейшего политического, экономического, социального и духовного развития ее многонационального народа, реализует неотъемлемое право татарской нации, всего народа, на самоопределение, стремясь создать демократическое государство, провозглашает государственный суверенитет Татарии и преобразует ее в Татарскую Советскую Социалистическую Республику, Республику Татарстан. 1990 жылың 30 августында түнгі 11 ярда Татарстанның бәйсізілігі тұрында декларация қабыл етілі. Иртеге 30 август күні біз республика күнін бейрәм етебіз. Хәм еңілік, хәм мәгізге дә шул сұрауыны бересім келе. Сізнің үшін әлігі бейрәм нинди әхемиетке ие? Менім үшін бик әхемиетлі, бик зор вақиға еді ол. Менім үшін не түгіл, мен әлі ол күні еш егіт едім. 20 неше ешлік хәміне біздің ешлершілер үшін. Біз өзі бізді яңа тұрмышқа, яңа шартларға кіру бізді нешіктір сездік түгі оңына бітірмесек де. Шынки әлі мені біз ешеген шақта 60-шы елілардан аңды зұр, аңды мені түгі тарихлы, аңды қарарлар қабыл келгені ең еді. Шоңа көрі бүтін қалық ұрамға шықты мені түгі. Шынды нәрсе деп етім бүтін дұлқынлады, барыф болып түгі үйде отырып қала алмады. Хәм шыннан да тұрмышандары уақыт көрсетті, шолай болды да аның әхемиеті ие шушы декларацияның. Бұл милли мәдәни инқилапының, революцияның ең башланғыш юғары нұқтасы болды. 88-де бірінші жиылыш іштемағы өзәкінің, онан 89-да енді іштемағы өзәкінің зұр құрылтайы бүтін дүниядан татарлар келген болды. Хәм милли қаракәтке шынды халық тартылды, Татарстанға Союздаш Республика есімі берірге. Хәм біздің мейданда 2% милкіміз бар, миліклеріні алырға, шынды статусыны көтәру үшін деген башланды бол. Хәм ол милетке де көпмедір бәйлі болды. 90-шы жылда мен нәқ мұна әлікі заманда 17-шы жылына шолай әйтәлер, шолай хисеттім. Біздің яңа эпоха башланған, яңа тұрмыш башланған. Хәм бұл шынанда яңа тұрмыш башланды. Хәтті қазір шәһәр күні білен бір елі өткәрілсә дә, түрлі шегінулер болса да, оның да әхемиетті шол келіш қала. Шынки хәтті бір китап та бар, милли мәдәни 4-шы инқилапты. 4-шы, анасын ұсаңғы бір әрісі, елі біз не үшін 4-шы? Яғни бұл рухи инқилап хәм көтәріліш күні. Енді салы. Шушы күні бүтін татар милетінің бейік бейрем етіп қауыл еттім. Шынки аны әзірлеген уақытта халық, татар халқы, Татарстандағына түгіл, бүттін дүниада татар көпті. Анда келген телеграммалар, анда келген тәләплер түрлі рәуіштегі. Сессия башланған уақытта депутатларыны әр бірсіне наказ біле кіртіп жіберелер еді. Сонда мейдан толы, мейдан толы халық еді. Сондықтан мұнаның документлары да сапланған, телеграммалар түрлі. Мұна бүгін қой оқыт ашып қарайсың сол документларыны. Көресің, шын мәгінәсінде татарының ең бейік бейрәмі. Не үшін дегенде, бұл қадай документ кіна төгіл. Бұл документ, бұл тулы бәйсізлік иғлан ету документі. Договор ол екінші мәселе. Мұна біз өзімізге шушы вакалетлеріні, бәйсіз дәулет вакалетлеріні бір үлішін өзімізге қалдырабыз, бір үлішін Россияға беріге мүмкін, ләкен ол өзімізінікі керек болса келіп алабыз деген сөз. Міне бұл бірден бір декларация, міне мұндай декларация бір халықта қабыл ете алмады. Біз әлі әйленіп қайтырбыз, міне ұшы тарихи мезгілілерге, Ренат абай, сіздің үшін? Менің үшін бұл... Бұл бәйрәмнің де әхемиетке ие? Рух бәйрәмі. Әгер де біз Татарстанны әйтек 20-ші елдан алып декларация қабыл еткен ғақатлы шырда яқты етіп көз алдына кетірсек, декларацияны қабыл еткеннен соң біз өзімізді корабль етіп хис ете башладық. Біз міне барымызда шул Татарстанның яқтысында туған кішілер, өзімізді корабльда дұлқынларыны ярып баратырған линкор, тіге шәп етіп шіленген, бірнендей дауылардан да қорықмайтырған
караб итеп хис итебез, хем үзебезне шушы карабта бара торган халык итеп сиздек. Бу әлбәттә рух бәйрәме, күңел бәйрәме, бу горурлык бәйрәме. Бу минем өчен иң зур бәйрәмнәрнең берсе. Мин Индус Ризакович белән килешәм. Чыннап та татар халкының теге үзе уйлап чыгарган бер бәйрәме бар. Мәңгелек бәйрәме. Ул Сабантуй булса, менә сәяси рәвештә үзенеке иткән вакыйга бәйрәм. Ул менә декларация кабул итү булды. Миңа калса, мин менә 30 августны безнең татар халкы милли бәйрәме дип кенә санамас идем. Бу бөтен Татарстанда яшәүче халык бәйрәме, чөнки шул декларацияны кабул иткәндә дә анда 250 депутат иде бу айым, Рената бу чакта. 250 депутат. Бер тавыштан кабул иттеләр аны, бер генә депутат тавыш бир. Берәү каршы булды, берәү сайлаучыларым. Әйе. Калганнары барысы. Безнең алай риза түгел ди, ләкин сайлаучыларым сынып каршы тавыш бирәм. Урысмы, чувашмы, марымы, бүтән халык вәкилләреме, алар барысы бер тавыштан диярлек менә тавыш бирделәр. Алар өчен дә ул зур бәйрәм иртәгә. Татарлар өчен генә түгел, башкалар өчен дә алар да аны республика бәйрәме иттереп, безнең үз вакытында бәйсезлек бәйрәме иттереп каршы алалар, һәм аны бөтен кеше белән сакларга әзерләр әзер иде. Әйдәгез әле менә безне караучы яшь буын вәкилләренә дә әлеге датаның, әлеге көннең әһәмиятен җиткерик әле. Бәлкем моңа кадәр мәгълүмат яңгырамаган фактларны бәлкем әйтеп китерсез. Әйе, бик дөрес, ләкин бер нәрсәне исәтергә кирәк. Нилектән ничек бердән тавыш бирелде декларацияга? Чөнки бит каршы кешеләр бар иде. Башка төрле вариантларын тәкъдим итүчеләр бар иде. Сталин варианты бар иде. Башкалар бар иде. Берничә вариант иде ул. Шуның өчен килештерү комиссиясе барлыкка килеп, шул комиссияда нәрсә хисабына? Менә русларга безнең вариантта татар теле бердән бер дәүләт теле итеп игълан ителергә тиеш иде. Ә руслар таләп иттеләр, сталиннар ике дәүләт теле. Менә без әйттек, без риза булабыз, ләкин сез үзебезне Татарстанны Россия составында итеп күрсәтүне алыгыз үзегездә. Һәм шулай булды да. Алар бер адам шигенде, без шулай ук шигендек. Ләкин менә кайберләребез шушы шигенүне телебезне саттык бит җегетләр дип әйтте. Шуннан да менә мин кай вакыт уйлап куям шулай. Тел бит менә бүген күреп торасыз нәрсә дигән хәлдә икән диген. Әгәр дә без ул вакытта ул белгенә телне дәүләт теле итеп кабул иткән булсак, бәлки ситуация башкачарак булган булыр. Ләкин үткән эшкә салават теле. Тел мәсьәләсендә менә Индус абыйның әйткәне белән тулысынча килешеп бетә алмыйм мин. Ул вакытта халык бар иде һәм ул халыкны телне дә, хөрриятне дә, мөстәкыйльлекне дә теләде. Хәзер еш кына инде без инкыйлап түгел, ә ниндидер шул апатрибитский обществода яшибез, башка аң һәм һәр инкылаптан соң бит маятник аска төшеп китә. Ул каршы якка бара әле ул, әле һаман бара каршы якка. Ул яңадан кешеләрнең күңелендә яңадан шушындый үзгәреш җиле, үзгәреш ниндидер яхшы инкылап җыелсын өчен ниндидер кешеләр, ниндидер вакыт кирәк. Шуңа күрә мин ул халкыбызны, менә бу мәйданнардагы халкыбызны бик сагынам. Кызганычка каршы безнең үзебез халкыбызның кәефе һәм яшәү рәвеште һәм аңы үзгәрде. Андый хәлләр тарихта булган. Үзгәрде һәм яхшы якка түгел. Менә суверенитет дип әйтәбез. Суверенитет ул Римзил Салихович менә әйтә башлады. Аны дөрес аңларга кирәк. Безнең суверенитет ул бөтен нәрсәдән дә азат, бер нәрсәдә бәйсез рәвештә яшәү түгел. Әйе, нәрсә бирде безгә суверенитет? Суверенитет безгә бирде мөстәкыйльлек. Бик күп нәрсәләрдә мөстәкыйльлек, һәм мин хәтта ул безнең суверенитетыбызны күпмедер дәрәҗәдә мөстәкыйльлек дип атаган булсак, әй бит, ул да дөрес булган булыр иде дигән уйга киләм кай вакытта. Әмма ләкин суверенитет дип атау барыбер дөресрәк булган. Барыбер дөресрәк булган. Без декларация кабул иткәчтен, мин Тимир Шәрипович
Миңа һәм Идиятуллинға Башкортстанға барып, алар да шундай ук декларация кабул итсеннәр дип җибәрде безне. Без бардык. Күндердек җитәкчеләрен. Ләкин үзләренең югары советлар аркылы үткәрә алмадылар. Башкорттар үзләрен составе Российской Федерации дип күрсәттеләр. Менә шуннан кайткачтан сөйләдек хәлнең ничек икәнен мин Тимур Шариповичка. Эх, союзникларсыз калдык бит безди. Шуннан да без бердән бер идек, бердән бер. Артыбыздан ярып баручы көч гомумән менә шушы елларда юк дәрәҗәсендә булды. Юк дәрәҗәсендә. Бик авыр елда мин. 80-нче елда Казанга күчкәндә Казан Уфадан җимерегрәк һәм пычраграк иде. Һәм андагы яшәү рәвеше бик күп. Шундый ни иде ул? Һәм яшәү рәвеше белән уңга якка аерылмый иде. КамАЗа булса да, нефта булса да, шундый фәхиррәк иде. Шакиров җитәкчелек иткән Уфада алай түгел иде. Сөйләшү безне дәвам итер, без рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа ғасыр каналында таяну нұқтасы тапшыруы. Біз дәвам итәбез. Рекламаға кетер алдыннан біз енді тарихқа біраз экскурсия садық, біраз ғына хәтерлеріні яңарттық. Хәм, Ринат абай, неше көлесіз? Міне, бұл суверенитетті біз оларға мәжбүр болдық ма? Әлі міне шул вазғиетте, ол уақытта, өзгерішлер шырында біздің тілек зор болды ма? Міне, неше қабыл еттіңіз сіз аны? Міне, білесіз ме? Татар халқы бик күп ғасырлар үзінің дәулетчілігінде яшаған, оның үзінің дәулеті болған, дәулетчілігі болған. Һәм бір вақыт ол дәулетчілік юққа шыққан. Әмма ләкин ол дәулетчілік заманасын сағыну кішінің йөрәгендә қалған. Ол әдәби әсәрләргә әверелгән, ол бәйетләргә әверелгән, ол җырларга әверелгән, ол тақмақларга әверелгән. Ол һаман да кішінің йөрәгендә яшаған, ол үзенең дәүләтчелеген сагыну. Һәм бүгенге көндә дә ул яши. Менә хәзер искә төшерик. Хәзер Татарстан Казан нәрсәсе белән аерыла башка төбәкләрдән? Аерыламы? Аерыла. Теләсән инде республикадан, теләсән инде шәһәрдән аерыла. Аның универсиадасы да булды. Мең еллыгы да булды. Кызыклы шәһәрләр, кызыклы мәдәни проектлары булды. Бөтен Россияны ак иттерә торган. Менә шулар барысы да шуның тамырлары шушы килеп тоташа, шулай бит тамырлары шунда килеп тоташа. Һич шиксез, менә шуның аркасында шушы алга сикереп чыгу, ярыш вакытында сикереп чыгу, һәм менә шушы Татарстанның үзенә күбрәк хукук алырга даулап алуы, алуы, вәкаләтләр алуы башка республикаларында дәртләндерде. Булдырганнары аларда үсеп куйдылар. Ә менә кызганычка каршы буйсынып кичкенә өлкә булып утырган һәм подачка яки донор нидән Мәскәүдән ниндидер килгән акча килгән көтеп утырган төбәкләр, алар әлдә шундый хәлдә. Вакытта әйтәләр, ничек инде ул дәүләт эчендә дәүләт? Әйе, Татарстан ул үзен Россия эчендәге дәүләт итеп күрсәтте һәм шушы конституцияга керде. Шулай булмаса, ансы да булмас иде. Ягъни, бу 90-нчы еллардан соң, инкыйлаптан соң Россиянең конституцияда законнары да үзгәрде. Хәлбуки кайберләрен безгә үзебезнекендә үзгәртергә туры килде. Безгә декларация бит ул ният. Ният белдерү генә. Аны бит әле законнаштыру кирәк. Без аны халык фикере белән ныгыттык, референдум үткәреп бердәм рәвештә. Ул тыелган референдум иде. Россия югары суды тыйды аны үткәрүне, ләкин без үткәрдек. Аның бит бу эш бүгенге көнне, менә бүгенге көнне, анда соңгы безнең шартнамәдә 2007 елда анда язылган, менә безнең шушы референдумның танылуы. Референдум танылуы нәрсә дигән сүз? Әгәр дә дип әйткән иде референдум алдыннан Зорькин Валерий, югары судның рәисе, если будет на поставленный вопрос положительный ответ, это будет юридической основой для провозглашения независимости. Всякий юрист так будет считать и будет прав тогда. Бер тагын кызыклы тарихи истәлек. Шул елларда 1997 елда Канадада федераль дәүләтләрнең форумы булды. Дөньядагы бөтен федераль илләр, дәүләтләр үзләренең кайсылары президентларын җибәрделәр, кайсы вәкаләтле вәкилләрен җибәрделәр. Россиядан Абдулатифов җитәкчелегендә ул вакытта
Канадаға Россия делегациясы барды. Һәм иң қызығы, онда Россия делегациясына кірмеген Татарстан делегациясы болды. Ол делегацияны ол елларда мен жетекледім. Ондан қойтқаш әлі мен ол уақытта Америка Құшма Штатларының президенті Клинтон еді. Оның білен исәннәшкен едім мен. Ол бітін шул делегация жетекшілер білен исәннәшіп шықты. Шыннан мен мұнда қойтып, шайарып қына журналистлар алдына, мен әлі енді ика атына қолымны жомейм, Клинтон білен деп. Шын вечерний Казань менің шайаруды қатта бастырып та шығарды. Міне біздің қараушылар арасында еш буын уәкілдері де көп. Оларға оңайшылы болсын үшін суверенитет, нендей преферанслар берді бізге? Саяси жақтан, иқтисады жақтан, халықара аренада? Енді ол тұрда айтып кеттілер. Саяси жақтан да, иқтисады жағынан да біздің республика қазір тонылған регион, тіге Россияда ғана түгіл, бүтін дүнияда деп айтайық. Көп елдерді білелер, біздің білен турдан тура оралашалар, һәм көп тіге шетел компаниялары, оқу йұрттары біздің білен ішлерге тілей әзір, һәм ішлейлерді, һәм бізге оқырға да келелер, ішлерге де келелер. Біздіңкілерін шақыралар, мұны ешілер үшін бұл шыңды зұр мүмкінлік ашты. Аннары шыңы әйтесім келе, мен мұны Олимпийский комитетті үшілі башшағаш Россияның. Бүтін регионарда ерге тұр келдейінді әлбетті. Мұны 8 еліліп шыл бақытларына. Республикаларға келгенде, менің білен бірінші ширатта республика жетекшілері спорт турында, спорт проблемалар турында сөйлешмелер е, мені Татарстаннан келгені білер ішіне, Татарстан егі дейкен. Нечек сіз мені шондай жиңілерге, шондай нәтижелерге ие болдығыз? Сөйлегіз, нечек мені сіз шоны сияси яқтан, иқтисад яқларынан, нечек шондай жемішлер өстірдігіз деп. Хәм барсы әйтәдір е, біз Татарстанға, рәхмәтлі, Шаймиевға рәхмәтлі, мәне Татарстан позициясына қорыта, мәне шол декларация себепілі Татарстанның біздің республикалар соқланып қалды, Россия соқланып қалды, мәне біз шолай дейшіміз. Бұ, Кавказ регионларында да, бүтен регионларда да, мәне республикалар, национальный республикалар да шынды, бір тауыштан шынды фикір еді. Декларация қабыл еткенден сұң, бір ел бойы Россия бір сөз әйтмеді. Бір ел. Хәм 2-ші ел, 91-ші елінің августындағына ауызылар ашылды, хәм сөйлешулер келер екендегі белгілі болды, хәм шыннан да мұна бұл сөйлешулер башланып кетті, хәм давамынды белгілі нешек. Енді сабы, мұна шыннан да мұна шартнамаға келіп жетті, кеймі суверенитетінің сұңғы қозғанышларынан деп әйтегенде, шы сәйесі яқтан, сұңғы шынды күшілі документы Мәскөбілі қазан арасындағы шартынаме не еу алтыны нәсіз неше қабыл еттігіз? Біз мені шыншы документлар білен бік зұр ұтышлы қалық бұлдық. Ол тарихи миссия сұңтәді деп сәптесіз? Бұл тарихи. Мұның декларация, референдум, договорлар алар бар бүтінісі де. Конституция нығытылған, Россия таныған. Мені шыншы рәвіште Россия менің өзімнің қатты Ливанның тәшкішілер министері білен де шушы тұрлар сөйлешкенім бар. Біздің мұны қалеті біз тұрымда. Біздің білен бікні қызық саналар еді, әм бүгінде қызық саналар. Татар факторы ортқаннан орта бара. Тағын істеп шыны әйтем әлі. Тағын істерлік, мұны дүния біздің білен қызық сана башылады, деді Индус Резакыш. Бар ООН Организации Объединенных Наций. Шул елларны, мені біз декларация қауыл еткен елларны, барлыққа келді бір ұйышма, ол ОНН деп аталайды, Организации Неприсоединившихся Наций. Шушы Организации Неприсоединившихся Нацийға бізні Татарстанны кірттілер, һәм мен бірнеше ел шушы ОНН-нің ішінде
қатнашып бердім. Татарстанның һәм татарның айрым статусы бараны мин ул шартнамадан югалттылар дигәнне әле дә танымыйм. Россияда асимметрия федерация һәм Татарстанның тарихы белән беркем дә үзен чагыштыра алмый, һәм менә бу безнең ул вакыттагы гамәлләрдә дә чагылды. Мин бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетында Индус әфәнденең урынбасары булган чагында ул мине җибәрде. Межпарламентская ассамблея СНГ илләренең халыкара парламент ара ассамблеясы бар иде. Анда татар конгрессын алдылар. Әгъза итеп, күзәтүче әгъза итеп алдылар. Һәм утырышка без бара идек. Мин Ереванга барып утырдым. Ягъни анда СНГ илләре һәм татар халкының кешесе, Россия татары кешесе булып утырып, шулай барды. Шуңа күрә мондый үзебезнең дәрәҗәне без сатырга тиеш түгел. Без беләбез аны. Без үзебезнең гамәлләребезне яклап, хукукларыбызны яклап барырга тиеш. Ул шартнама бармы, юкмы? Барыбыр без Германиядагы Бавариядан ким булмаска тиеш. Ремизил абый, менә соңгы вакытта сездер күбрәк республика көненнән, суверенитет көненнән, ничектер күп еш кына шәһәр көне дигән сүзләр яңгырый башлады, шулай бит. Сез аны ничек кабул итәсез? Борчылып, әлбәттә, ләкин эшем бик пошмый. Ул елларда инкылап иде. Урамга чыкты, беренче республика көннәренә мин игътибар иттем, аны бирә идем радиога да 450 мең кеше. Аннан соң мин ул көнне һәр вакытта да плюс-минусларын санап утырам ул көнне. Нәрсә югалдык, нәрсә таптык. Инде 200 мең кеше, 100 мең кеше тынычрақта үтә. Чөнки эпохасы башка. Ләкин әйтүемчә, Татарстан ул Казан. Казан ул Татарстан. Шуңа күрә хәзер мин хәзер рәнҗемә башладым. Шәһәр көне булсын ул Татарстанның баш каласы. Ләкин шул вакытта Татарстан дигән сүзне онытмаска, һәм менә шушы тарихи вакыйгаларны онытмаска, һәм безнең планнарыбызны онытмаска. Әгәр дә без баш тартсак, шушы казанышлардан сигенсәк, инде конституцияны буза булса да баш тартсак, аның Казаның да жөне булмаячак, Татарстанда да булмаячак. Бүгенге Россиядә инде сабый булган нәрсә сәяси икътисади шартларда безнең җитәкчелек республика статусын сезнең фикергезчә ничек тотып торырга тиеш? Ничек киләчәк буыннарга да җиткерергә? Без карадык, кемнәр кабул иткән. Менә бу кешеләр буын. Бу буын китеп бара. Хәзер менә яңа буыннар үсеп килә. Шунлыктан безнең максат әнә шул эшләгән эшләрне тулысы белән аларның кулына тапшыру. Аңлату төрле үстә. Декларация нәрсәдән тора? Ни бирә? Референдум нәрсә биргән? Россия белән договорлар нәрсә биргән? Бөтенесен без менә киләсе буыннарга тапшырырга тиешбез. Чөнки белебез дә мәңгелек түгел. Ә киләчәк Татарстан, милләт, ул яшәячәк, ул мәңгелек. Безнең республика суверенитет статусын җиткерүдә нәрсә таян нуктасы булырга тиеш? Әйтеп киттеләр инде, чыннан да, менә таян нуктасы монда үзенең халкының, республиканың тарихын белү. Менә шул шушы бүгенге ситуацияның теге тамырларын белү. Шулык декларацияның кабул итүнең сәбәпләрен һәм аның нәтиҗәләрен белү, туган телне, мәдәниятне барсын белү, менә шул аны барсын җыеп патриотизм дип була. Менә шунда торадыр, минемчә, шул тарихыбызны язып калдыру да кирәк. Язып калдыру. Ренат абый, иртәгә без инде менә бәйрәм алды чыгарылышы, безнең бөтен республика халкына нинди теләкләрегез бар? Теләкләрем менә монда без әйтә башладык инде. Суверенитет безгә тагын бер бөек мөмкинлек бирде. Ул конституция комиссиясе төзергә мөмкинлек бирде. Һәм конституция комиссиясе Татарстанның яңа төп законын язды. Менә бу суверенитетның, безнең декларацияның иң зур сәяси казанышы дип саныйм мин. Атланда ак буз атыңа, уктан тизрәк эш әле, алга киткән дәүләтләрне, халыкларны тизрәк җит, яхшылык кылу сиңа хас, ачу тоту сиңа чит, татар иле Татарстан. Син яңадан халыктың, син рухы, кеше намусы, татар дигән халыкның. Нәкъ шушы оптимистик. Менә шушы шигырга өстәп чемпионатлар үткәрә торган, халыкара кинофестивальләр үткәрә торган,
Хәм беренче тапкыр бу илдә ике спутниковый телевидениесен булдырган Татарстанның туган көне белән мин дә котлыйм. Республикабыз алга табада шешек атсын дигән теләктә саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.